Акбарс көрәш сарайында манзара спорт һәм музыка премиясе узды. Киләмдә көрәшчеләр, сәхнәдә җырчылар. Шулай ук быел манзара премиясендә тамашачылар арасында автомобиль дә уйнатылды. Милли көрәш алымнарын хәбәрчебез Айзилә Батырханова да өйрәнеп кайтты. Милли көрәшне җәйге сабан туйлар чорында гына түгел, гыйнвар аенда да карарга була. Татарстанның иң көчле пәһлеваннары манзара алтын билбавы һәм 100 мең сум өчен бил алышты. Монда инде безнең Татарстаннан түгел, күрше өлкәләрдән дә Башкортстаннан безнең кече көрәшләр җыелды. Безнең инде көрәшкән вакытта, без көрәш үскән вакытта әйтәсем килә. Сабан туйларда 20 категориясе 70 һәм авыр үлчәү. Билгеле хәзер көрәш кескенләшә бара, профессионал көрәшчеләр күбәйде. Бәйрәм кунакларының сәламләве һәм манзара премиясын оештыруга риясыз өлеш керткән шәхесләрне бүләкләүдән башланды. Спорт һәм сәнгать үсешен яктыртучы иң яхшы журналистлар да билгеләнде. Беренче урынга журналист Фәрит Салихов лаек дип табылды. Тагын бер яңалык, тамашачылар арасында көнкүреш техникасы һәм автомобиль дә уйнатылды. Гомумән, ел сайын оештыручылар милли көрәшебезне тамашачыларга, көрәшчеләргә кызыклы итү өстендә зур эш алып бара. Спорт төрләренә башкаларына карасаң, хоккей, футбол, алар командалы спорт төре. Анда һәрберсендә үзләре шәхес, һәрберсендә теге личный командный үзләренең чемпионлыгын билгеләргә әзерләнгән. Көрәшчеләрне шулай дип тәрбияләп әкрен-генә менә матур дип киемнәрен дә үзгәртеп торабыз. Хөкемдарларның киемнәренә ачыклык кертәбез, үзгәрешләр кертәбез. Шуңа күрә миңа калса әһәмияте халык өчен зур. Көрәшчеләр 65, 75, 130 килограмм авырлык үлчәүләрендә бил алышты. Ә бәйгенең иң кызган мәле 130 килограмм авырлык үлчәүендә көч сынашкан пәһлеваннар вакытында булды. Үлчәү төрләрен берникадәр арттырырга кирәк. Ким дигәндә 3, 4 яки 5 үлчәү булса, ул тагы да кызыклырак булыр иде. Менә биредә дөрес 75-кә кадәр булгач, шул тирәдә үлчәү категорияле көрәшчеләр генә җыелган. Ә инде 75-тән югарыларга булгач, монда һичшиксез 100-дән ким үлчәү категориясендә көрәшчеләр биредә катнашмый. Менә ул категория талантлы егетләребезне дә биргә тарту өчен киләсе еллардагы очрашуларда менә аны исәпкә алулары кирәк дип әйтәм. Матур көрәш күрсәткәннән соң манзара 2022 чемпион билбавына Динар Кәримуллин, ә манзара премиясына Әлмәт егете Радик Сәләхов лаек булды. Бик тиздән көрәшче батырларыбыз Муса Җәлил исемендәге көрәш турнирында очрашыр. Айзилә Батырханова, Айрат Каюмов, Татарстан яңалыклары.